Хәерле көн Татарстан, хәерле көн хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 15 гыйнвар дүшәмбе. Студиядә сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлыйм. Уңышлы атна, файдалы һәм эшлекле көн теләп калам. Тапшыруыбызның иҗат төркемендә әлеге теләкләрдә кала. Бүген шаурма яки шавырма көнен билгеләп үтәләр. Шулай ук календарда 15 гыйнвар моңсу дүшәмбе дип тә билгеләнгән. Шуңа да карамастан көнне күтәренке рухта үткәргә тырышыгыз. Бүгенге көнгә кереп калган башка вакыйгалар турында алда карап китербез. Бүген Россиядә тикшерү органнары хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Россиядә беренче махсуслаштырылган тикшерүчеләр 1713 елда барлыкка килә. Алар иң катлаулы эшләр тикшерү белән шөгыльләнә. Әйтик, 18 гасыр башында тикшерү канцеляриясының игътибарын 23 Россия сенаторы җәлеп иткән. Шуларның 11-е җәзага тартылган. Бүген Википедияның туган көне. Википедия интернет шилтәрендә киң таралган универсаль энциклопедия. Бердәге мәкаләләр ирекле авторларның күмәк хезмәтләре белән дөньяның күп телләрендә иҗат ителә. Википедияның төп өстенлекләренең берсе туган телдә мәгълүмат алу мөмкинлеге. 15 гыйнварда халыкара эшләпә көнен билгеләп үтәләр. Нәкъ менә шул көнне 1797 елда Лондонда чын джентльменның баш киеме цилиндр пәйда була. Ләкин ул катты тәнкыйтькә эләгә. Галантерейче Джон Хэттерингтон үзенең цилиндры белән урамда шау-шу китереп чыгара. Шуннан бирле баш киемнәре кием төре буларак кына түгел, шулай ук декор элементы, зәвык, хәтта матди иминлек билгесендә аңлата. Французлар хатын-кыз юктан да салат, җанҗал һәм шляпә ясарга сәләтле дип белдерә. Аш-су белән тавышны читкә куеп торып, бүген халыкара шляпә көнендә без сәхнә образларын үзенчәлекле, үз куллары белән башкарган матур баш киемнәр иясен студиябызга чакырга булдык. Миңа калса, тамашачы аны минем сүзләрдән үк танып алды инде. Бүген бездә кунакта Татарстанның халык артисты Резидә Шарафиева. Резидә ханым, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн, Эльза, исәнмесез. Без сезне менә эстрадабызның иң зәвыклы җырчылар арасына кертәбез. Бу инде репертуар ягыннан гына түгел, үз-үзегезне сәхнәдә тотыш ягыннан да, һәм инде әлбәттә образларыгызга карата да. Һәрбер күлмәгез сезнең ниндидер матур баш кием белән тулыландырылган, һәм шунысы да кызыклы һәм мактаулы, сокландыргыч, сез аларны үз кулларыгыз белән иҗат итәсез. Менә иң беренче баш киеме, иң беренче эшләпәгезне кайчан ясаган идегез? Гомумән, Эльза, менә ул татар хатын-кызлары бит инде элек матур яулыклар киеп йөргәннәр, әйме. Аннары кәләпүшләр, түбәтәйләр, кечкенә генә, ничек дип әйтим, баш очына гына куя торган шундый калфаклар кигәннәр матур татар хатын-кызларының баш киемнәре элек-электән үк килгән бит. Мин инде үземчә шул баш киемнәре күлмәгемә карата баш киемнәрен бик яратам. Беренчедән ул уңайлы шәшне ясыйсы юк. Аның бар инде күп. Икенчедән ул күлмәк белән баш киеме образы ул бит инде бик матур була. Иң беренче баш киемен 97 еллар ахрысы. Шул әле мин җырламас вакытта нәрсәдер бик матур гына моннан ачык күлмәк киядерик бит инде элек шундый күлмәгем бар иде кызыл төстә. Һәм анда инде мин теге базардан чәчәкләр алып, ясалма чәчәкләр куеп, башыма да шундый бер түбәтәй кебек, таблетка кебек кенә ясап, шунда чәчәкләр куеп, һәм анда мин Ирина Понаровскийның җырлаганын бик яратадырым. Ул шул җырлаган дәврдә әллә нинди баш киемнәре кия торган иде. Менә аны бик яратадырым мин. Шуның образын, шуны карап, артка шундый бер кыршау алып, шуны кызыл белән тарттырып, ул теге таблеткага шуны тегеп, ул инде үзе бик матур күренә. Теге сәхнәдән дә матур, кызык та ул, зур да ул. Инде теге башларына әллә ни булгап түгел, матур гына басып җырласаң, ул тора. Менә шуннан башланып китте инде минем менә шул баш киемнәренә, күлмәкләр гомумән, ул бит әле сәхнә кешесе bütün кешенекезә бер төрле булмасын дисең. Һәр кеше үзенчә тырыша, бу күлмәгем моннан матуррак булсын, икенче төрлерәк күренәсе килә. Аерылып торырга тырышасың. Мин сәхнәдән уялмыйм, мин нәрсә кисәм дә уялмыйм. Бәлки мин тормышта кияргә уяла торганмындыр, менә башка әйберне, теге ничектер киемнәрне. Сәхнәдә мин
bir kaşanda uyalmayım. Eline нәрселәр киеп чыгарга мөмкин миңа. Һәм инде буларны иҗат иткәндә сезгә беренче белемегез дә сез бит рәссам? Мин бит рәссам бизәүче, бәлки ул да миңа ярдәм итә торгандыр. Аннарсын безнең әни бик тегәргә ярата, тегә белә торган. Шуңа күрә ул бит әле энә тота белергә дә кирәк, тегәргә дә кирәк. Кайсын кая куярга ул бит инде бар нәрсәдер уйлыйсы, тегәсе, ясыйсы. Ул бар кул эшләренә әллә ни теге осталыгың булмаса, аны эшләп булмас иде, булмас иде. Менә шушы модельләр иң беренче кәгазьдә туамы, башыгызда туамы? Ничек килеп чыга менә бу? Ул бит әле теге кәгазьдә башта гына түгел, ул карап йөрисең, концертлар карыйсың. Мине Зөләйха бер ниндидер бер сайтка кертеп куйды да, мин аннан көн-төн шул анда күлмәкләр, матур шапкалар, аның кайберсен аласың, үзеңчә үзгәртәсең. Ул теге андагыча түгел, теге үзгәргән. Ул әле синең үзегезнең образыма яраклашкан төсләре, гомумән нәрсә килешә, биекме, озынмы, ничекме, шуны уйлап, шуның белән теге ничек дип әйтим, хисләнеп, әле ул аны ярар ясадың, ул матур, булай куясың, тегеләй куясың. Әле сәхнәгә чыкканда ничек рәхәт. Сәхнәгә мин менә шул берәр баш киеме, берәр матур күлмәк киеп, сәхнәгә чыкканда башта мин үзем дип торам. Теге матур булып чыгасың, беләсең, матур. Кызык булса кызык. Инде анда тамашачылар сине, алар шул хәтле теге елмаеп та куялар инде мине күргәч. Мин дә елмаям, я ничек ди, мин дәйме. Теге алар ямсыз булса да матур ди инде алар үзләре. Матур булса да матур. Шуңа күрә ул беренче чыкканда менә шул мин матурмы дип чыгам инде. Үзем дип торам. Аннан соң инде җыр, аннан теге башкару, шуңа җырга кирип китү. Иң беренче шул менә артист кешесе, сәхнә кешесе, тамашачыга ул матур булып чыгарга тиеш. Гомумән, менә күлмәге, үзе, баш киеме, гомумән ялт иткән булырга тиеш инде. Менә бик үк аңлап бетерми торган тамашачылар, бәлки тәнкыйть сүзләрендә ишеткәнегез бардыр, юкмы? Тәнкыйтьләр булды, булмады түгел. Ярар дип әйтәдер мин, бөтен тәнкыйтькә дә ярар. Шулай эшләрмен дип әйтәдер. Әкрен-әкрен мин бит инде ябылуны кия башладым. Шуннан да менә хәзер кайтып карыйсың бит инде үзеңнең элекеге теге җырларны карыйсың, элекеге фотографиялар чыга инде, рәсемнәрне карыйсың. Шуннан да менә ябык матуррак икән дигән фикергә киләм инде мин хәзер. Менә шушы берәр баш киеме белән кызыклы гына шундый бәйле тарих юк микән үзегездә? Менә минем менә бу баш киеме дип әйтсәң дә инде аны бик озак ясадым мин моны. Әлле нәрсәләр белән әйләндерә. Ул менә шулай басып торырга тиеш. Әтәчнең кикриге кебек. Дим инде ул. Аппак күлмәктән мин шундый матур җиңнәр белән ул менә шулай торырга тиеш инде безнең ялт итеп. Менә шушыннан ук менә шулай итеп тора ул. Ул матур күренә үзе. Матур. Бу менә шулай килеп чыктым инде бик матур булып. Җырлап торам. Кош сыман. Ул бик матур күренә үзе сәхнәдән. Елмайганы елмайды инде тамашачының, көлгәне көлде. Мин үзем дә елмаям бит. Инде бу җырлый, ул бит инде селкенмичә генә булмый. Бу шингән бу. Тегеннән астан бер абзыйың, апаем ди, кикрегең шингән бит синең дип, менә шул кызык кына. Шушының тарихы шушылай менә шингән кикрег. Ясыйсың бит инде. Тыштан матур, эштән эшне күрсәтәсе килми. Шундыйлар да бар. Эше күренми шиннән, тышы гына матур күренә. Андыйлар да юк түгел. Шуңа күрә. Менә дөнья күләм йолдызлар да баш киемнәргә битараф түгел икән. Мәсәлән, менә Софи Лорен, бу инде безнең дөнья күләм танылган йолдызыбыз, кино йолдызы. Булай дип язар иде. Мин эшләпәләрне бик яратам. Алар элегант һәм эксцентрик, кызык һәм драматик була. Минемчә, эшләпәле хатыны оныту мөмкин түгел. Инде менә кибеттә шәп ассортиментлы эшләпәләр сайлау ул бик тә мавыктыргыч ди. Бәлки, килешәм. Бүгенге көндә безгә сәүдә нукталары менә мондый кызыклы, зәвыклы, үзенчәлекле эшләпәләр тәкъдим итәләрме? Кызыксынганыңыз бармы? Минем ул хакта кызыксынганым юк. Үземнең кулымнан килгәч, үзем эшли алгач, мин аны үземчә ясыйм, үземә туры китереп. Беренчедән ул синең үзеңнеке, үзеңнең, мин бит инде рәссам бизәүче, мин аны да ясый алмасам, ул бит инде теге сатып алу бер әйбер. Үзең ясау ул икенче әйбер. Ул ничектер үзеңне ничек дип әйтим инде, самооценканы күтәрә, үзең ясаган беренче. Икенчедән, эшләпәләрне бик
күп бәягә сатып алганчы, мин аны юк кына әйбердән үзем дә ясап куя алам. Аннан соң менә эшләпәләр, күлмәкләргә килгәндә соңгы вакытта инде күбрәк күлмәкләрне дә, мәсәлән, юбкасын саласың, шалбарын киясың, өстен саласың, җиңен саласың, җиңел саласың, икенче менә трансформер, нин саласың, поясын саласың, ул икенче күлмәккә әйләнә. Монда нәрсәдер киясың, ул икенче күлмәк. Башына нәрсәдер киясың, ул шул хәтле җайлы, монысын саласың, монысын киясың. Менә шундый уңайлы хәзер минем күлмәкләрем. Гомумән баш киемнәрем. Карамасак та менә килештереп карыйк әле. Минем менә бусын озак ясадым, менә бу чәчәкле әйберне. Ул минем розовый пиджак дип әйтим инде, алсу төсле күлмәгемә, ниемә инде, пиджагыма, костюмыма бер баш киеме инде шушылай. Ул бик матур күренә үзе. Менә шушылай дип киеп куям мен аны. Искиткеч матур. Ул матур киелә үзе. Ул кумачаулан бидан, но минеке инде теге бу әйберләр алар селкенеп торырга тиеш иде, теге матур итеп. Ул инде селкенәлми, чөнки теге авыррак булган әзрәгеме? Авыррак булган, ул краска белән сиптереп ясадым ич мин аны. Шушы төскә китердем, шуңа күрә ул шушындый менә матур гына, ул бик килешә сезгә, искиткеч. Килешә, ул юк килешү дә килешә, ул әле ул матур да күренә сәхнәдән. Бик матур, менә шушындый шушындый әйберләр бар минем. Тагын нәрсәләр бар? Менә бу кызыл гына, кызыл күлмәккә. Мин инде аның кызыл күлмәгенең шушында инде моны төрлечә киям, булай киям, төрлечә киеп буланы. Бик матур күренә, аның күлмәге дә бар. Чәчкә кисәң, менә шулай матур гына киеп куясың да. Аны инде карагыз, бу миңа килешә. Сиңа килешә. Әйдә киеп карыйк әле. Киеп кара әле. Менә аны булай итеп кияргә мөмкин. Менә булай күтәртеп кияргә мөмкин. Ул төрлечә киелә. Мәле киярә. Мәле киеп кара әле. Ягъзәле киеп карыйк әле. Сез миңа моны матурларсыз. Менә ул матурламасаң да ничек матур. Менә шушы. Дөрес кидеме? Дөрес кидем. Матур булдымы? Алла бик матур. Юк, чыннан да бик матур. Карал. Булай кисәң дә, тегеләй күтәртсәң дә ярый. Ничек кисәң дә ярый. Менә сездән кызыгып, бәлки шушлай баш киемнәрдә киеп чыга башларбыз әле. Юк, ул чыннан да ул бик матур. Искиткеч. Төрлесенә менә кичкенәләр генә дә, әйе. Менә бунысы да инде бу иде шул таблетка кебек кенә, аны ничек куйсаң да ярый. Булай куйсаң да ярый, теге ничек күлмәгеңә карап, ничектер тырпаеп тора. Ничек куйсаң да матур. Универсаль әйберләр дип әйтәсез бу. Кәефеңә карап. Әйе. Монысын үзегез ясадыгызмы? Ясадым инде. Аның эшен, әнә үзем ясамаска, әнә эшен инде. Аның бусын да ничек тә киеп була. Булай куйсаң да ярый, артка куйсаң да ярый. Әнә ул ялтырыгын алып бир әле. Моны үзегез? Монысын үзем ясадым. Бу минем бер костюмымнан калган шундый ниләр генә иде инде. Җипләр генә. Мин аны инде урап нәрсә ясыйм микән дип азапланганнан соң, ул менә шундый матур гына таблетка кебек килеп чыкты. Ямсыз түгел ич ул матур күренә. Матур. Әйтәм бит сезгә, нәрсә кисәгез дә, нәрсә барысы да шуга килешә. Искиткеч. Матур гына ул инде шул каплап кына куярга таблетка кебек кенә. Менә шундый. Менә монда менә монысы да кичкенә генә. Күзем төште әле. Менә шушындый гына ул минем күлмәгемнең әз генә калган инде бу өлеше. Шушы күлмәкнең өлешен менә шушылай матур гына заколкалар белән ябыштырып куеп, ташлар куеп, аны менә шулай матур гына куясың. Алдыңа куясыңмы, чәчнең артына куясыңмы җыеп, төрлечә куярга була. Ул матур күренә. Күлмәк белән бергә мен түшемә дә куеп чыкканым бар, менә Эльза шушылай итеп. Кай җиреңә, хит монда куй, хит монда куй. Сезнең карашыгыз чыннан да рәссамныкы, шуңа күрә сез беләсез инде. Кая ничек килештереп куярга кирәк икән. Кулыңа куйсаң да ярый, менә шулай электреп, менә бүтән җиргә куярга була. Кайда матур. Беләсезме, психологлар булай дип әйтәләр, менә кешенең баш киеменә карап, аның холкы турында да фикер йөртеп була диләр. Мин хәзер сезгә 3 баш киеменнән берне сайлап алырга тәкъдим итәм. Ул да булса берет, шляпә, яисә инде менә яулык. Кайсы менә үзегезгә якынрак? Шляпә, берет, яисә яулык? Берет дип әйтер идем мин. Берет. Менә берет киеп йөрүче кешеләр иҗади затлар ди, аларның фантазиялары искиткеч бай ди, сизгерләр ди, һәм менә күп очракта ялгызлыкны яраталар ди. Яратам, ничә яратмаска. Килешәм сезгә? Килешәм. Чөнки теге менә ялгызлык дип, ул бит ялгызлык дигән сүз түгел ул. Ул ничектер үзеңә эшләр өчен. Мәсәлән, мин үземчә уйлыйм, үземчә йөрим, үземчә ул бит рәхәт. Ул бер кем кешедә сиңа кумачауламый. Үз җаеңа гына.
Шуңа ялгызлык дип ул теге бөтен ялгызлык түгел, ул ялгыз очракта үзеңне мин теге урысча әйтмешлек комфортно чувствую дисең бит, шуның кебек. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт, Резидә ханым. Сез дә безне менә илһамландырдыгыз, шул хәллек матур әйберләр, шул хәллек матур итеп сөйлисез, яратып, менә күренеп тора, бөтен күңелегезне салып менә бу әйберләрне иҗат итәсез. Үзегезнең чакырганыгыз өчен рәхмәт. Менә бәйрәм булгач бәйрәм булсын, яңа эшләпәләр, яңа образлар быел Алла бирсә туачак, туачак. Сез бит әле әйттегез, минем идеяларым бик күп дигез. Бик күп. Мин алар белән яшим, алар белән яна матур күлмәкләр, хыяллар белән. Мин бик хыялый кеше. Үзем булай тәртипле генә йөрсәм дә, теге уйланып, хыялланып, менә күз алдына китереп, кайсы тормышка аша, кайсы әкрен генә ашырып барыла шулай ишин. Шулай булырга тиеш ул. Һәм инде беләсезме, менә тапшырубыз ахырында Йылдыздан безнең тамашачыларга ниндидер бик матур теләк, менә көн дәвамына җитәрлек менә шундый. Теләр идем, Эльза, менә саулык, сәламәтлек булсын. Сәламәт тәндә ул нәрсәдер уйлыйсы да килә, эшлисе дә килә, нәрсәдер ышанасы килә. Шуңа күрә саулык, сәламәтлек булсын. Аннан соң менә хатын-кызлар алар матур булсыннар. Кием матур, баш киеме матур. Икенче төрле, теге башка кешечә түгел, үзеңчә матур. Ул бит аерылып торасың, менә үзеңнең нәрсәдер кию, нәрсәдер киемең белән. Ул менә мин хатын-кыз буларак карыйсың, бигрәк матур киенгән матур хатын-кыз дисең. Шулай бит. Хатын-кыз да хатын-кызга игътибар итә. Шуңа күрә хатын-кызлар булсыннар айырым үзләренә, менә ничек ошый, ничек киенәсе килә, матур булсыннар. Ихлас булсыннар, сәламәт булсыннар, ягымлы булсыннар. Гомумән, менә бу дөньяда бер-беребезнең хәлен белешеп, бер-беребезгә яхшы, якты теләкләр генә теләп яшик. Матурлык булсын, гомумән яхшылык булсын. Менә шул теләктә калам мин. Шундый матур теләкләр. Уңышлы матур көн телибез сезгә. Резидә Шәрәфиева башкаруындагы җыр тапшыруыбызны тәмамлый. Зур булмаган казанышлар өчен дә үзегезне мактарга онытмагыз дигән теләктә мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашам. Исән, имин булыгыз.